الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Бөтен дөньяларны, бөтен аләмнәрне юктан бар итүче Аллаһ субханаһу ва тааля хәмд сәнәбез булсын. Ике дөньяга рәхмәт булып җәмеш пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлламгә күңел түрләребездән чыккан салават шәрифләребез ирешсен. Һәм бу изге җомга көннәрендә җомга намазларына җыелган барча дин кардәшләребезгә Аллаһ Тәгалә рәхмәтләре булсын. Җәмәгать, бүген 30 август, җөмһүриятебезнең көне. Һәм әлхәмдүлиллә, без Аллаһ Тәгаләгә шөкер итәргә тиеш, менә шундый урыннарда, шундый җирләрдә яшәгәнгә. Чөнки ян тирәбезгә карасак, безнең динебез бик Монда шул урыннарда ислам дине үзен уңайлы сизә. Мәчетләр ачылып тора, әлхәмдүлиллә. Менә э, атна саен диярлек безнең Яшел Үзәннең районнан да тагын берничә мәчет төзелергә җыеналар. Менә Тура мәчете ачылды бит инде безнең. Шул Тура мәчете тирәсендә безнең мәчетләр төзелә. Мәдрәсәләребез ачык, әлхәмдүлилләһ, җәмәгать. Менә берничә кеше безнең мәхәлләдән дә бу елда да Мухаммадия мәдрәсәсенә керделәр. Э, мөмкинчелекләр бар. Мәчетләрдә, мәдрәсәләрдә менә 1 сентябрьдә, 1 октябрьдә дәресләр башлана. Ул уңайлыклар бар. Адым саен безнең әлхәмдүлилләһ хәләл ризыклар. Мәктәпләрдә, садикларда инде менә хәләлләрне кертә башладылар, кертеп бетерделәр диярлек. Ул яктан бернинди каршылык юк, җәмәгать. Кая Казандамы, каямы, аэропорттамы, кая барсак, бөтен җирдә намаз уку бүлмәләре бар. Ул бик зур менә шундый рәхәтлек, җәмәгать. Менә ул рәхәтлек, рәхәтлекне теге сизеп, аңлап, аны инде кыйммәтлеген танырга кирәк. Менә бераз генә читкәрәк китсәң, шул ук менә яныбызда булган Чебоксар шәһәре, мәсәлән, анда барса кеше, шул ук яныбызда булган Йошкар-Ола шәһәре, анда менә кеше баргач, шулай үзенә намаз укырга урын эзли башласа, хәләл ризыкны эзли башласа, бик теге авырлык белән таба. Мондый теге җиңеллек, мондый хәерлекне аның кеше анда күрми. Һәм менә җәмәгать, менә бу кыйммәтлеген, менә бу Аллаһ Тәгалә биргән нигъмәтләрнең кадерен саклап, инде менә безгә шул ислам динебезнең матурлыгын, ислам диннең иминлеген дә күрсәтергә кирәк. Чөнки менә бу нигъмәтләрне югалтырга бик җиңел. Чөнки безнең мусульманнар шул күренешен, исламның күренешен теге күрсәтеп бетерә алмыйлар. Шул ук Дагестандагы булган хәлләр, аэропортка анда кереп, ниндидер кирәкмәгән, әллә каян Украинадан килгән хәбәрләргә ышанып, теге күпме кешеләрне куркытып бетерделәр аэропортта. Бөтен дөньяга ул роликлар таралды. Шул ук Крокус мәсьәләсе Мәскәүдә. Менә кем Мәскәү белән элемтә бар, шул андагы имамнар белән менә мин сөйләшәм, инде ничә мәчетне шуннан соң яптылар Мәскәүдә. Аннары мин шул имамнардан сорашып карадым да, әйтәм, нинди сәбәп белән ябалар? Тикшерү килә дә, һәм инде алар миңа менә шундый-шундый сәбәпләр дип әйтеп куйдылар. Анда пожарная безопасность, паспорт безопасности, анда э, требования Роспотребнадзора. Санап киттеләр дә, мин уйлап карадым, мәчет эшен беләм бит инде. Безнең Татарстанда бер мәчеттә эшләрлек түгел ул бөтен шартларны карасалар. Ябалар да куялар. Бер айга ябалармы, ике айга ябалармы? Аннары теге кайбер мәчетләрне бөтенләй ябып, теге э, урыннарыгыз, җирләрегез дөрес Э, кәгазьләре түгел дип бөтенләй ишеп куйдылар мәчетләрне. Аны бик хәбәре таралмый, ләкин менә имамнар арасында, шул мусульманнар арасында ул хәбәр бар. Һәм инде җәмәгать менә ул шул гаеп нәрсәдә? Чөнки менә шул күренеш булгач, бер күренеш кенә. Бөтен кешеләр шул күренешкә менә мусульманнар карал нинди усал кешеләр икәнлеген дип ышандылар. Чөнки менә бүтән як и мусульманнарның нинди хәерле кешеләр икәнлеген, нинди алар изгелек таратырга тиешләр икәнлеген, ничек алар кешеләргә ярдәм итәргә тиешләр икәнлеген ансы бик күренми. Әйе бар. Әйе, әлхәмдүлилләһ, эшлиләр. кешеләр, ярдәм итәләр мескеннәргә дә, безнең шәһәрдә дә егетләр ризыклар тараталар, ләкин менә ул аның күләме аның хәтле түгел, менә бер эш белән бөтен нәрсәне сызып ташлыйлар. Менә бер начарлыкны күрсәтәләр дә, ә менә мусульманнар шул икән. Менә бу изгелекләрнең күләме җитми менә бу бер начарлыкны капларга. Әгәр дә инде бөтен мусульманнар, туктале, мин мусульман, менә күршемә изгелек күрсәтим әле, анда танышыма изгелек күрсәтим әле, фәлән-фәлән кешегә изгелек күрсәтим әле дип тырышсалар, ул вакытта җәмәгать менә бу бер начарлык белән бөтен менә бу изгелекләрне сөртеп булмас иде. Һәм безгә инде җәмәгать менә тырышырга кирәк. Мөмкинчелекләр бар, альхамдулилла, инде без менә шул үзебезнең вакытыбызны, үзебезнең акчаларыбызны, үзебезнең мөмкинчелекләребезне изгелеккә дә җибәрергә тиеш. Әйе, тырышабыз дөнья өчен, машинасын алмаштырабыз, квартирын ремонтын ясыйбыз, коттеджын анда төзибез, балаларны укытабыз, бөтенесе кирәк җәмәгать. Менә мәчеткә чакырып карыйсың кешеләрне. Менә мәчеткә ярдәм кирәк, мәчеткә фәлән-фәлән дип өлеш кертергә кирәк. Менә бик теге кеше әле ашыгып бетми, менә аның хәтле туктале, бөтен эшләрен ташлап, менә мәчеткә дә өлешем керсен әле. Нәрсә дип әйтәләр? Эй, бакча эшләрем күп, гаилә эшләрем күп, оныклар, балалар эшләрем күп, фәлән-фәлән эшләр күп. Менә ул җәмәгать, безнең менә ул ягы бар. Һәм Аллаһ Тәгалә безгә Коръән Кәримдә әйтә: "Инна Аллаһ я'муру бил адли вал ихсан". Аллаһ Тәгалә ди сезгә әмер итә гаделлекне һәм ихсан, һәм ихсан кылу теге яхшылык, изгелек кылуны әмер итә сезгә. Теләк буенча түгел. Теләгән кеше эшләсен, теләмәгән кеше эшләмәсен. Кемгә күңелгә ята, изгелек кылсын, кемнең күңеленә ятмый, изгелек кылмаса да була. Юк. Аллаһ Тәгалә әйтә, әмер итә сезгә. Ва итай зил курба. Һәм ди туганнарыгызны, якыннарыгызны шул элемтәдә тотыгыз. Алар белән яхшы элемтәдә булыгыз. Ва янха һәм Аллаһ Тәгалә сезгә тыя ди. Аллаһ Тәгалә тыя сезгә, сезгә анил фахшай вал мункар. Фахишелек, гөнаһ кылу, вал мункар, бер теге начарлык, кешеләрне, кешеләрне теге ачуландыру, бер аларга начарлык күрсәтү, вал баги, аларга золым күрсәтү. Ягизукум, Аллаһ Тәгалә сезгә вагаз укый ди. Бу сезгә вагаз. Аллаһ Тәгалә бу аятны сезгә вагаз иттереп җибәрде. Ләалләкум тәзәккәрун. Бәлки сез шул вагазга игътибар итерсез. Бәлки сез аны истә тотырсыз. Бәлки сез аны тормышта кулланырсыз дип Аллаһ Тәгалә менә безгә шундый аят Коръәндә җибәрде. Әмер итә изгелек һәм тыя начарлык. Һәм аның турында ди Аллаһ Тәгалә онытмагыз ди Коръән Кәримдә. Һәм пәйгамбәребез дә саллаллаһу алейһи вәсәләм шундый сүзләре бар, мусульман ди, ул теге сәламәт кеше ди. Сәлам, шул сәлам дигән сүзеннән ислам, сәлам бер тамыры. Ул инде ди сәлам дигән сәламәтле, тынычлы кеше, кешеләргә бер зыян китерми торган, кулыннан, теленнән бер нинди зыян чыгарга тиеш булган кеше дип, шундый мәгънәдә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәләм сүзләрне күп тапкыр әйтте. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ма арсалнака илля рахматан лил аламин". Һәм дөреслектә ди без сине галәмин, бөтен галәмнәр өчен рәхмәт булып җибәрелдек ди. Рәхмәтлек өчен җибәрелдек. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәләм үз тормышы белән бу мәсьәләне безгә кат-кат күрсәтте. Беләбез, бер вакыт пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәләм янына хатыны Айша килде һәм әйт сорады, синең ди Ухуд сугышыннан авырлак тормышыңда көннәр булдымы ди? Авыррак көннәр булдымы ди? Ухуд сугышы нәрсә ул сугыш? Качан мөшрикләр Мәдинә янына килеп, Мәдинә янында Ухуд тавында, кем менә гомрәгә барса, хаҗга барса, ул тауга баралар, ул Мәдинә янында гына. Анда шул таудан Мәдинә мәчете күренә. Һәм шул тау янында җиңелделәр мусульманнар. Мәккә мушриклары килеп, аларны җиңделәр. Шунда Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәләмнең абыйсы Хамза үтерелде. Шунда Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәләм җәрәхәтләнде. Шунда ул сәхабәләр белән кача-кача тауга менеп китте. Менә Ухуд сугышының теге укысаң вакыйгасын, анда инде йөрәк ярыла. Күз яшьләре чыга. Шундый бер авыр чара. Һәм шунда Айша радиаллаһу анха сорады пәйгамбәребездән. Син ди шуннан авырлак көнне сизгән бармы тормышыңда? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи нәрсә диде? Әйе бар диде. Нинди көнне диде? Таиф. Таифка бару көне. Таифта анда беркем беркемне үтермәде. Беркем анда әллә ни зур теге зыян булмады. Ләкин пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, шул Ухуд тавы көненнән Таиф көне авыррак булды минем өчен ди. Чөнки пәйгамбәребез Таифка барды, мусульманнарны саклар өчен Мәккәдә мусульманнарны үтерә башладылар, зыян китерә башладылар. Һәм инде пәйгамбәребез Таиф шәһәренә барып, тукта әле бер мусульманнарга бер урын булмас микән, тынычлык өчен шунда барды. Андагы башлыклар белән сөйләште. Андагы башлыклар Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмне шәһәрдән куа-куа, теге бөтен җүләр кешеләрне җыеп, бөтен балачаны җыеп, менә бу кешене куыгыз дип, ташлар ташлый, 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 шәһәрдән куып чыгардылар Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмне. Менә нинди теге бер вакыйга булды. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм бик авырлык белән аны кабул итте. Хәтта менә шуннан соң менә бу Ухуд тавы э, көне булганнан булганнан да Пәйгамбәр әйтте Таиф көне авыррак булды минем өчен. Шуннан соң нәрсә булды? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм Таиф шәһәреннән чыгуга, шулай ук кем гомрәгә барса, Таиф шәһәренә дә барып килү мөмкинчелеге бар, ул Мәккәдән ерак түгел. Анда шул Таиф шәһәренә баргач, анда инде күрсәтеп китәләр ул урынны, кая Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм ял итәргә утырды. Ул урын бүгенге көндә билгеле, сакланган. Анда теге өстендә бер теге шундый бер мәчет кебек кечкенә бина төзеп куйдылар тау өстендә. Һәм инде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи шул урында утырып ял итеп алды. Буны куып җибәрделәр, артыннан кудылар. Инде куучылар артка калгач, шәһәргә кайткач, шәһәрләренә Пәйгамбәребез шул саллаллаһу алейһи вәсәлләм утырып ял итте. Шунда нәрсә? Шунда Җәбраил фәрештә килде. Һәм нәрсә диде? Аллаһ Тәгалә бу фәрештәне бер кемгә җибәрде, сиңа гына җибәрә ди. Кем килде? Тау фәрештәсе. Инде Аллаһ Тәгалә әмере белән Аллаһ Тәгалә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең хәлен күреп, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмне жәлләп, фәрештәләрне җибәрде. Бу тау фәрештәсе нәрсә ди? Теләсәң ди, хәзер тауны күтәреп, шул шәһәр өстенә каплыйм ди. Бер кем калмый ди бу шәһәрдә. Хәтта инде Аллаһ Тәгалә фәрештәләрне җибәреп, менә шундый пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмне хәлгә калдырган өчен шундый газапка лаеклы дип санады. Лут кавымы кебек, бүтән кавымнар кебек Аллаһ Тәгалә аланы шулай газап белән юкка чыгарды һәм монда да пәйгамбәребезгә шундый саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә мөмкинчелек бирде. Тау белән күтәреп каплап куям ди. Яки ике тау күтәреп арасында э, шулай кысып куям ди. Телле риваятлар. Һәм инде шунда пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм нәрсә диде? Ва ма арсалнака илля рахматан лил аламин Аллаһ Тәгалә әйтә. Мин сезне дөньялар өчен рәхмәт булып җибәрдем ди. Һәм пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи әйтте, юк ди, алар исән калсыннар ди, бәлки аларның нәселеннән чыгыр хәерле кешеләр ди, мусульманнар булучы кешеләр. Һәм бернинди зыян килмәде пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең шул кешеләргә. Һәм гомерендә иң авыр көн дип әйтеп торды. Таиф көне иң авыр көн дип минем тормышымда булды ди. Шундый хәлдә булгач та, мөмкинчелекләр булгач та, Аллаһ Тәгаләдән рөхсәт килде. Рөхсәт килде, фәрештәләр килде. Кирәк булса ди, юкка чыгарабыз бу кешеләрне. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ул мөмкинчелекләрне кулланмады. Әйтмәде, ә, ярар, бик яхшы, менә минем ачуым килде, юкка чыксын, бүтән кешеләр курксыннар миннән. Бүтән шәһәргә килсә, мине болай куып чыгармасыннар дип әйтмәде. Юк диде, исән калсыннар. Һәм бүгенге көндә менә без Мәккәгә барабыз да, анда таксига утырыпмы, автобусга утырыпмы, шул Таиф шәһәренә барып кайтып, күреп кайтабыз шул шәһәрне. Бик матур шәһәр, анда яшеллекләр, бөтен җирдә роза чәчәкләре үсә, чөнки ул бераз тауда, э, Мәккә шәһәре бераз астарак, тау астында. Анда бик кызу Мәккә шәһәрендә, анда яшеллекләр юк диярлек. Ә инде бераз генә тау өстенә менгәч, Таиф шәһәренә, анда ямь-яшел шәһәр. Инде кайбер шайтар теге Рәсәйгә кайткан кебек булды диләр. Шундый яшеллекне күргәч, матурлыкны күргәч, теге чәчәкләрне күргәч, без теге үзебезне Рәсәйдә сизгән кебек булдык ди. Теге һава буенча да э, суларга җиңел, аның хәтле кузу түгел дип, инде э, менә шундый бүгенге көндә шәһәр бүгенге көндә бар. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең рәхмәте белән. Һәм инде җәмәгать менә бу безгә пәйгамбәребезнең мисалы саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең. Менә безгә дә бәлки зыян килергә мөмкин, бәлки авырлык килергә мөмкин, бәлки без мусульман сәбәпле безгә авырлык килергә мөмкин, эштәме, каямы, күршеләрдәнме, ләкин без җәмәгать барыбер мусульман кешеләре дип, кешеләргә бер изгелек, бер хәерлек күрсәтеп торырга тиеш. Нинди хәл булса да. Аны мин сөйләгәнем бар, бер теге э, шундый передачалар бар бит инде. Э, телефоннан шалтыратып, теге шейхлардан, галимнәрдән сорау бирәләр. Гарәп телендә инде. Һәм бер шулай кеше шалтыратты да телефоннан. Һәм әйтә, менә мин ди гараж төзедем. Гараж каршыма күрше хамам машинасын куя ди. Чыксам чыгып булмый ди, керсәм кереп булмый ди гаражга. Әйтеп торам ди күршегә, куйма машинаны барыбер куя ди. Ярыймы ди, мин аның көпчәкләрен тишәм ди. Бу теге галимнән сорый, телефоннан шалтыратып, рөхсәт аласы килә. Шундый зыян күрәм ди бу күршедән. Гараж белән куллана алмыйм ди, ярыймы көпчәкләрен тишәм ди. Бераз ул теге акылга керсен дип. Бу галим әйтә, юк, ярамый ди. Бу күрше хакы ди, сабыр ит ди. Ничек булса да сабыр ит. Хәзер бу кеше зак кына бер 5 минут бу галимне һаман, ә менә болай, болай, болай бит, шулай була бит. Юк ди, юк ди, ярамый. Ә шулай, шулай, шулай эшләсәм, менә була бит инде. Юк ди, ярамый. Ну менә шундый кечкенә генә зыян кылсам була бит инде. Юк, ярамый ди. 5 минут телефоннан бу кеше теге галимгә төрле-төрле сәбәпләр табып, ярый сүзен ишетәсе килде. Ләкин галим кеше юк ди, ничек булса да, нинди зыян күрсәң дә, сабыр ит ди. Бу изгелек, хәерлек. Менә ул җәмәгать шундый мисаллар бар. Һәм безгә сахабәләр дә ул мисалларны бик күп күрсәтте тормышлары белән. Зур-зур галимнәр ул мисалларны бик күп күрсәтте безгә тормышлары белән. Безгә җәмәгать менә ул мисалларны белеп, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм тарихын өйрәнеп, инде шул ислам динен менә матурлыгын, тынычлыгын, изгелекләрне кылып, инде күбрәк күрсәтергә кирәк. Ул вакытта инде әлхәмдулилла менә шундый мөмкинчелекләр артып торыр безнең җөмһүриятебездә, тормышыбызда. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Ла ин шәкәртум ла азиданнакум". Әгәр дә сез булган нимәтләргә шөкер итсәгез, ул нимәтләрне танысагыз, ул нимәтләрне күрсәгез, мин сезгә тагын да ди, ла азиданнакум, һичшиксез сезгә тагын да күбәйтеп бирермен ди. Тагын да күбәйтермен. Шуңа күрә менә мондый мөмкинчелекләр, мондый нигъмәтләр безнең торган урыннарыбызда күбәеп торсын, э, шундый мөмкинчелекләр артып торсын һәм безнең инде шул ислам динебез бу торган урыннарыбызда көчәеп, тагын да бүтән төбәкләргә дә таралып торсын. Баракаллаху лана ва лакум фи Кур'ан азим, нафана ва иякум бил аяти ва зикрил хаким, иннаху хуа джавадул карим ва самиуд дуа.